ТМТV. Халық әйтсә, хақ әйтә. Сынамышларға ышанырғамы, юкмы? Әйдәгез әле Яшьлек тавышында моның хакта бергәләп сөйләшик. Барыгызга да сәлам. Мин Айлин, тапшыруны башлап җибәрәм. Тик кызыклы сөйләшүне башлаганчы, җырлы киңлектәге бер резидентыбыз белән саубулашырга кирәк булыр. Бүген аның исеме Алиса Самматова. Я müstələ öylərəgə Tabınlarda sin otursam Da müstələ sıyılarga Durmuş yolum sin kəltəsiz Sin abəyəm bulağanığa Abılsam da yığılmıyman Qullarını suzğanığa Durmuş yolum kəltəsiz Sin abəyəm bulağanığa Abılsam da yığılmıyman Qollarını suzğanığa Берәүләр китә, икенчеләр килә. ТАТАР ТВ каналында премьера. Каршы алыгыз. Min yazlarda seni ışradım Sirli gözlerine qaradım da Bir kuruda seni yaradım Gözlerime qarab süyen dedin Bəxtim sen dedin yazmışım Göz aldımdan gitmişsin haman Süyü bilen tulu qarışım Min bəxtli var sen bulğanğa Nazlab söyüşüm Bari sen benim bəxit qışım Gözlerime qarab söyən dedin Bəxitim sen dedin yazmışım Göz aldımdan gitmişsin haman Söyü bilen tulu qarışım Min bəxtli var sen bulğanğa Bul yanımda məngə yoğanma Tek sen gene bəxit Şadlık
таратушы, шатлык өләшүче жаныма. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңге югама. Тик син генә бәхет таратушы, шатлык өләшүче жаныма. Яшьлек тавышын хыяллар белән башлап җибәрәбез. Хит парадыбызда талантлар шиге булмагандай, хыяллар да бетмәс төкәнмәс икән. Нәк менә шуның турында җырлар безгә Айрат Гареев. Хөрмәтле дуслар, сезгә хәерле юллар. Yıllar үтә, яшәп өлгерәсең, булдырасы килә һәр кемнең. Мизгелләрдә тормыш тулылыгы, кабатланмый үткәне киткәне. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Килер көнне яхшы өмет белән, каршыласы килә йөрәкнең. Кадерләрен белеп яшик дуслар, гомер дигән хикмәт бүләкнең. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Аяк үсте генә йотылмасын, яшәүләрнең булсын мәгънәсе. Моңнарыбыз җанга сихәт биреп, күңелләрне нурлап ямласын. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларның шиге югаларның, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Ленар Фаррахов бүген 8-нче урында. Халык сынамышларына ышанганда ышанам, ышанмаганда юк дип җавап бирде. Шулай да берсендә юлымны кара песи бүлде. Көнем начар үтәр дип уйлаган идем, киресенчә, барысы да 100% уңышлы булып чыкты, ди Ленар.
Тукайым, сиңа киләм бүген, бүләк алып ұшам яныңа. Күпме вакыт үтеп китте инде, күңел кәем ярсып ашкына. Син йөрәгемдә, син күңелемдә, син төшләремә керәсең. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Сиңа киләм яшел сукмаклардан, урманнарда кошлар сайрыйлар. Йөрәккәем ашкынып сиңа бара, шатлыкларым сыймый башыма. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Сине күрәм, ап-ак бүлмәк кигән, йөгерә-йөгерә килдең каршыма. Күзләрендә нурлар балкып яна, без бәхетле бүген дөньяда. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Узган атаның премьерасы экраннарда. Жыр яисә клип ошый икән, тавыш сүзеннән җырчының номерын язып, 1320 порталына SMS хат юллагыз. Хезмәт түләүле. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйыныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына аерасың өчен дуслардан ялган сатлыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларым
Артур Шугаепов сынамышларга ышанмаска куша. Чөнки алар безнең тормышка бер нинди дә йогынты ясамый диде. Кисәтүләрең өчен рәхмәт, Артур. Ә хәзер инде әйдәле синең клибыңа тукталып үтик. Yanında yaktı yıldız, yine mi yıldızım gına? Medine'm gülkayım, yine mi yıldızım gına bağırkayım? Jırlap jiberem Mımaygan şaklarımda Medine'm gülkayım Mımaygan şaklarımda bağırkayım Юлия Гарифуллина хит парадыбызны дәвам итә. Ак болытлар музыкаль композициясе халык сынамышлары турында хәтта китап та укыган икән. Бик кызыклы булды ди Юлия. Безгә дә укырга киңәш итә. Ак болытлар кайагыласыз, кайларгасын сезенең юлыгыз. Кайтыр идем сезенең белән бергә, туып үскән туган илемә. Сезенең белән бергә, туып үскән туган илем.
Ак bulutlar kaya шығасыз Жырларыманы ғына алығыз Қойда алмасам сізінің білән бірге Жырымы қайтыр туған еліме Ак bulutlar kaya қыласыз Мені тағын ялғыз қадырасыз Иске түшем енем туған яғым Бір қойдырмын әлі қойдырмын Иске Минем туған яғым Бір қойдырмын әлі қойдырмын Бір қойдырмын әлі қойдырмын Рамиль Габитов сынамышларның яхшыларына гына ышанам дип көлде. Мәсәлән, тоз түгеле өйдә тавыш югыга ансына ышанмыйм. Ә менә песи карда аунаса, димәк көн җылына. Монысына ышанам дип әйтте безгә Рамиль. Карале, бик яхшы киңәш бит бу. Senin yaptığı yüzünü düşüremezsin ben Bana bir gün kerakmışsın yanımda bulsa Benim bilen kalsa Senin nasıl qarashın beni yağladı Sana taba men yasadım birinchi adım Senden gına tura benim kilaşaklarim Benim birden birim, benim motorum, benim suyganim Sana gına benim sözlerim, jırım, benim göz nurum Bir tezrek mena kulunu, men görsetem sana dünyani Işan mena, anla meni, tınla meni, yüreğimni Hayalımda tek sen gına Seni vermem men bir qaşanda bir kimge Menim zor baxitimning sababi sende Sen menim har kuyimda Sen ağına jırlarım barmadır sözlerim
benim sözlerim Jırım, benim göz nurum Bir tezrek mina kulunu Men görsetem sina dünyanı Işan mina, anla mini Tınla mini, yüreğimini Динар Зиянгиров үткен атнаның премьерасы. Әйдәгез аның клибына тукталып, һәм үзенә тавышлар җибәреп алыйк. 13-20 порталына тавыш сүзен һәм җырчының санын язып юллагыз. Хезмәт түләүле. Көтем язайын, емлем аяйын сарыгын Туған яғыма құшлар қойтылын сағыны Язны қошесі, татлы сапкесі қалада Дүния безелі, нұрға түрілі яңада Язын ярсы көңіл түйі Мүмкін түгіл ерік еш орын қақмай Бәкіт сайрайды, сайрай Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Шомар кеслері, сирен естері тарала Көңіл ләззәтке, жаныр рақатке орала Язын мәхәббәт ере-тирелеп якында Ғашық болдыры, оның яндыры ялкында Язын сірлік кешір долы Жандай кеслер, дәртлі шатлы яшьлек язын Келмейнен бәлін қалсын Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme, gitme, yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme, gitme, yemli yaz Sende süyü, sende naz Gitme Анзор Набиуллин лидерлік позициясын беріп, бүгін икенче орында орнашты. Сынамышлар бит халықтан келе, халық әйтсә, хак әйтә ди Анзор.
тел төбеңне аңладык Анзор. Ә хәзер сүзне үзеңә бирәбез. Күзләрімә болай бағалар. Нинди кешеләр сөйлә, нинди кешеләр, керфеғышларыңнан ағалар. Нинди кешеләр сөйлә, Kırfıgışlarından ağalar. Ayşa gözlerinden küşler olup büyüklüke taban aşamin. Koyşakta başım tübeniyem, minem sinnen koşamin. Koyşakta başım tübeniyem, minem sinnen koşamin. Sin kim bilmeyim, senin şayan gözler, nige bulay bilmeyim bağalar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfeğışlarından ağalar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfeğışlarından ağalar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfeğışlarından ağalar. Флорид сынамышларга ышана, ә менә Алсу ышанмый. Флорид чыгып киткәч, кире өйгә керергә туры килсә, көзгегә карап, елмаеп булса да чыгып китәм ди. Көзгегә генә түгел, гомер буе елмаеп йөрегез. Ә бүген рәхәтләнеп көлсәгез дә була, чөнки сез бүген беренче. Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-бер
җирдә гөлләр башка, башка төрле сайры кошлары. Кирәкмәсең мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Дуслар, яраткан җырчыларыгыз кабаттан бер сәхнәдә җыела. Аларны күрергә телисез икән, 23 март көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә килегез. ТМ ТВ премияләре тантанасы сезне көтә.